Илүзә, интернет киңлегендәге нинди хәбәр һине шак катырды? Бик кызыклы мәгълүмат укып аптырап торам. Ни булган? Туган тел кан хәтерен уятучы төп шарт диелгән. Был бик дөрес әйтелгән фикер. Димәк, туган телен белмәүчеләр тарихты өйрәнә алмай булып сыгамыни? Тарихты теләге булган һәр кем өйрәнә ала. Ә бuna рухи аң, эске тойгылар һәр халыктыкы үзенә башка. Мәсәлән, һәр төбәктең, һәр авылдың үзенә генә хас мәдәктәре, кызыклы һүзләре, төртмә әйтемнәре була. Буларны аңлар өчен һин үзең дә ул халыктың эсенә кирип китергә тиешсең, аңларга тиешсең дип уйлыйм мин. Шул, тарих бик катмарлы һәм мавыктыргыс икән. Хәерле сәгатьтә, милләттәшләр, эфирда башкортлар. Безнең флешмоб бар дөнья кытгаларында яулай. Һез дә калышмагыз. Социаль селтәрдәргә Башкир Лайв, Башкирым буть модны, тамырың кайда дигән хэштегтар менән видео язмалар халыгыз. Сәлам Казаннан. Без башкортлар. Мен үзем Киргәз районынан әйтәм. Әйтәм, дорогая. Мин Киргәз районынан. Менә күп еллар буе татар мәктәбен бетереп, татарча сөйләшеп караган идем. Мин, оказывается, башкорт. Бөтен документлар буенча, бөтен күп архивлардан йөреп, именно бөтен кешеләрдә әйтәрем. Сез карагыз үзегезнең нәселегезне. Тамырыгызды. Әгәр дә менә барып җиттем шул гел генә аласыз бит сез Казан ханлыгына. Төпкәрәк карагыз. Менә төпкә карый башлаган Казан ханлыгына. Оказывается, без башкортлар. Һәрбер таш астында башкорт ята, шуны аңлагыз. Тапшыруда Башкортстан Республикаһының атказанган матбугат һәм киң мәгълүмат саралары хезмәткәре Уралагай Нигъмәтуллин Һәм табын руы кызы Илүзә Юсупова алып бара. дөнья хәбәрләренә күз һалайык. Башкортстан башлыгы Ради Хабиров шашка буенча дөнья чемпионы Тамара Танхакужинага халыктар дуслыгы орденын тапшырды. Варшава калаһында үткән чемпионатта якташыбыз 7нче тапкыр дөнья чемпионы исеменә лаек булды. Тамара Михайловна илдә ошондай күп титулга ия булган бердән-бер шашкасы. Владивосток калаһы башкортлары курултайы һәм Владивосток мусулмандары оешмаһы Приморье крае мусулмандары диния идаралыгы менән берлектә ифтар мәҗлесе оештырды. Диния идаралыгы рәисе Джамал Хәдрәт Гарифуллин Бөек Ватан угышында илебез азатлыгы өчен һәлак булган яугирдар рухына багышлап дуга укыны. Өстаган фильмы Новороссийскида узган Патриотик кино фестивалендә иң тамашалы фильм номинациясында дипломга һәм тамашачылар һөюе призына лаек булды. Унда Рәсәй режиссерларының 23 кинотасмаһы катнашты. Салават калаһының Арлекин өлгеле балалар театр студияһының балалар һәм үсмерләр театр коллективтары арасында Алтын аскыз дигән Берлин халыкара асык конкурсында Мустай Кәримдең Өстаган повесе буенча куелган спектакльләре гран-прига лаек булды. Иң яхшы егет ролен башкарусы номинациясендә вәзирдә уйнаган Алан Шамьонов еңүче дип табылды. Быел бер куста мәктәпте тамамлый. Кайда укырга барырга дип башы ката. Нимәгә ныграк тартылаң? Хыялы геолог булу, башы эшләй булай. Улайга Санкт-Петербургтагы Тау институтында барһын. Унда башкортларны куш куллап кабул итәләр. Асынлапмы? Был Тау институтын асылсы Гайнә башкорты Исмәгыйль Тасимов. Быел уның туган авылы Куянда истәлекле такта ташта асылды. Гайнә руыны сектарында булды был тарихи вакыйга. Елның көҙөндә Пермь крайы Барла ауылы гимназияһында Башкортстан башлыгы грантына якшәмбе мәктәбе оештырылгайны. Башкорт мәдәнияте һәм мәгърифәте көндәрендә Барла районының Ирпачиха урта мәктәбендә шундый ук мәктәп асылу турында ике төбәк мәгариф оешмалары арасында килешү төзелде.
Бик йөкмәткеле безнең галимнәрнең сыгыштары булды бит инде. Һин гайнә булһаң, һин башкорт кына була алаһың дип. Чөнки гайнә булып, икенче милләт булып йөри алмайһың. Чөнки гайнә башкортлары ысынлап та бик әйтик бурынгы халыктарның береһе. Монда бик әүдем эшләп килә безнең Корылтай Пермь өлкәһенең. Улар бик зур эш башкаралар. На каком языке обучаешься, так ты себя и воспринимаешь. К сожалению, весь 20 век у нас здесь было татарское обучение. Наверное, основная задача нам не старшее поколение переделывать. Они помнят своих родителей. А ведь вот именно с малышей и преподносить их язык, их культуру. Тормышым белән мин Бардадан, минең ата-бабаларым гайнә башкортлары. Без Башкортстаннан ситтә яшәсәк тә, үз телебезне, мәдәниятебезне һәм йолаларыбызны саклап кала алганбыз. Кичкенәдән үк җырларга яратам, үзем җырлар язам. Туганнарны калдырып, күземне йомсам, күрәм туган йортымны, ишек алдында үскән шияләрне. Бу хәтирәләр миңа бик кадерле, мин саклыйм аларны йөрәк түрендә. Пермь крае башкортлары Корылтайы 2020 елда Рәсәй җәмәгать оешмалары арасында иң яхшы эшләгән оешмаларның бере дип табылды. Улар край, Рәсәй һәм Башкортстан республикасы грантларын яклауда әүдем эшләй. Мәсәлән, моңа ошо 2 китап Гайнә башкортларының Барга хүзлеге һәм Наил Габдушевтың шигырьләр китабы Башкортстан башлыгы грантына Гайнә телендә нәшер ителгән. Башка бер вакыт бер уй килде. Мин әйтәм, нигә без тырышып татар телендә язарга тиеш. Безнең үзебезнең тел бар. Дип уйладым да, менә шулай язларында калсаң дип әйткән китабымны шул Гайнә телендә язарга булдым. Бабайларның рухын истә тотып, тарих ташлар җиргә таралган. Гайнә кавем, башкорт атлы исем, мәңгелеккә ташка уелган. Мәгъдән сыгарусы Рәсәйдә Санкт-Петербургта тәүге тау училищен ачкан кеше Исмагыйль Тасимов Куян авылы сабаһы. Куян авылы клубы диварына атаклы сәнәгатьчегә истәлекле такта таш асылды. Якын гына ул шахта орыннары, анда без даим барабыз, хәзердә үтеп китәбез урманга йөргәндә, и шул урыннар безгә күренә. Башкортлар добытчики булганнар шул руданы. Китапларын карыйбыз да, анда электән бездә 300 кеше торган безнең авылда, күбрәге рудопромышленниклар булганнар. Наш каяновский Исмагиль Тасимов стал тоже татарином. В книгах Закирова, Данира. Это вообще ни в какие ворота не лезет. Просто у башкир нет своего издания в нашем крае, а газета не в счет. Поэтому нам надо бороться с татаризацией нашей истории. Прошу всех встать на защиту своих башкирских интересов в нашем крае. Мин Катай, башкорт, мин Пермьдә яшәйм. Я жена катайца, сама русская. На мне фартук катайских девушек. Главное, сезгә бүгенге мероприятие участвовать иткән өчен бик зур рәхмәт. Безнең булганны күргән өчен безнең Гайнә башкорт милли искебезне барда түбәтәен ихлас күңелдән сезгә тапшырабыз. Башкорт халкына хезмәт итәм. Я Илюзә. Инстаграмда күпме һинең сторис хикәятләрең йылып китте? Күп түгел, Уралага, әз генә, 10-га тулмай. Улай булһа, Илюзә, һин Ер шарындагы иң яшь һөнәрләрнең бере архивариуста булып сыгаһың.
Уларның хакияттәре минән дә күбрәктер әле, 100-гә әйткәндер. Нинде йөҙҙе? Башҡортостан милли архивына 100 йыл. Анан башка күп архивтар бар. Бөгөн беҙҙең студияла ҡунаҡта Рәсәй Фәндәр Академия Өфө федераль тикшеренеүҙәр үҙәгенең ғилми архивы мөдире Луиза Мидхәт ҡыҙы Ғиниәтуллина. Луиза Мидхәт ҡыҙы Ғиниәтуллина. Рәсәй Фәндәр Академияһы Өфө федераль тикшеренеүҙәр үҙәгенең ғилми архивы мөдире. Рәсәй тарихсылар архивсылар ойошмаһының Башҡортостан Республикаһы бүлексәһенең яуаплы сәркәтибе. 50-нән артыҡ ғилми мәҡәлә авторы. Луиза Мидхәт ҡыҙы Башҡортостан Республикаһының милли архивында халҡыбыҙҙың билдәле хәрби хеҙмәткәрҙәре, дәүләт эшмәкәре, яҙыусы, шағир һәм сәнғәт әһелдәренең шәхси фондын ойоштора. Луиза Мидхәт ҡыҙы, ғилми архив нисәнсе йылдарҙа барлыҡҡа килгән? Рәсәй Фәндәр Академияһының Өфө федераль тикшеренеүҙәр үҙәгенә быйыл 70 йыл тулһа, уның ғилми архивына 65 йыл тула. Бына һеҙ шәхси фонд тинегеҙ. Улар нимәһе менән айырыла? Шәхси фондтағы документтар, улар менә шәхестең үҙенә генә ҡағылышлы материалдар. Унда әйтәйек, менә ғалимдарҙың хеҙмәттәренең ҡул яҙмалары, төрлө хаттары, менә сит ил ғалимдары менән яҙышҡан хаттары, фотоһүрәттәр, һәм инде үҙенең хеҙмәттәрен яҙыр өсөн башҡа төрлө материалдар иһә шулар да менә шәхси фондтарҙа тупланалар инде. Бөгөнгө көндә ғилми архивта 128 архив фонды бар. Шуларҙың 13-ө ғилми учрежденияларҙың фондтары булһа, ҡалғандары инде 115 фонд, ул шәхси фондтар. Луиза, бер уйлаһаң, шәхси фондтарҙы байытырға ла байытырға бит. Бына боронғо мәғлүмәттәр нисәнсе йылдарға ҡарай? Ғилми архивта һаҡланған менә боронғо мәғлүмәттәр, улар 18-нсе быуатҡа ҡарайҙар. Менә Башҡортостан Республикаһының архив эштәре буйынса идаралыҡта ошо уникаль документтарға менә дәүләт реестры алып барыла. Менә әгәр ҙә ғилми архивта уның төп нөсхәләре һаҡланһа, беҙҙең нидә һаҡланғыста тимер сейфта инде уның электрон варианттары булдырылып, электрон варианттары ошо архив эштәре буйынса идаралыҡҡа йыл һайын бирелеп бара инде. Бына бөтә документтарҙа электрон варианттарға күсерелеп бөткәнме? Юҡ, ул бөтә документтарҙа электрон варианттарға күсмәгән. Әле менә башлап иң беренсе беҙ ошо уникаль булған мәғлүмәттәрҙе күсерәбеҙ, электрон варианттарын булдырабыҙ. Бына һеҙ боронғо уникаль мәғлүмәттәр тинегеҙ. Был мәғлүмәттәрҙе кемдәр беренселәрҙән булып тапшырған? Мин һеҙгә менә бая һөйләгәндә әйткәйнем бит инде, 1922 йылда Туған яҡты өйрәнеү ойошмаһы барлыҡҡа килгән тип. Менә шул ваҡыттан йыйылып килгән был мәғлүмәттәр, менә был мәғлүмәттәрҙе йыйырға әле бөгөн дә беҙгә Тарих, тел һәм әҙәбиәте институтындағы хеҙмәткәрҙәр ярҙам итәләр. 1938 йылдарҙа Мөхәммәт Шабуранғолов институтта эшләгән йылдарында менә ошо беҙҙең башҡорт халҡының тарихына, уның йәшәйешенә ҡағылышлы бик ҡиммәтле фольклор материалдарҙы экспедицияларға йөрөп, йыйып, менә киләсәк быуынға ошо мираҫты еткерер өсөн, ошо оло шәхес үҙенең атын егеп, менә экспедицияларға барыр өсөн, һәм менә ошо барған төрлө төбәктәргә күстәнәс итеп алып барыр өсөн үҙенең һарығын һуйып йөрөр булған. Кемдәр тапшыра уларҙы? Ғалимдар үҙҙәре иҫән саҡта, ғалимдар алар үҙҙәре килеп тапшыралар, үҙҙәренең шәхси фондтарын булдыралар. Ғалимдар яҡты донъянан киткәс инде, уларҙың яҡындары ла килтерәләр, яҡындары тапшыралар, шулай итеп уларҙың ярҙамында шәхси фондтарҙы булдырабыҙ. Луиза Мидхәт ҡыҙы, бына әле генә һеҙ Ризаетдин Фәхретдинов беҙҙең ҙур шәхесебеҙ хаҡында телгә алып үттегеҙ бит. Бына уның милләт яғынан кем икәнлеген асыҡлағанғыҙ бит инде бит. Ризаетдин Фәхретдинов үҙе иҫән сағында был хаҡта әйткәндер бит. Әйткән, уның турала мәғлүмәттәр бик күп. Риза Фәхретдинов Татарстандың Әлмәт районы Кисеүсәт ауылынан, ул боронғо башҡорт ерҙәре бит инде. Менә уның башҡорт милләтен
нән сығышы икәнен исбат иткән мәгълүматтар улар бүген дә архив карамагында һакланалар һәм быга тиклем дә һакланып килгәннәр. Менә үзенең кулы менән язган анкеталарда ул үзенең башкорт икәнлеген бик нык асык күрһәтеп яза һәм ул гомере буена башкорт булып йөри. Һәм әлбәттә Өфөлә яшәй. Диния назаратында эшләй бит инде. Диния назаратында эшләй. Луиза Мидхәтовна, бuna һәр кемдә килеп бuna ошо архивтар менән өйрәнә аламы, кызыксына аламы? Был шәхси фондтагы материалдар менән кызыксынган кешеләр киләләр, танышалар. Татарстандагы Кисүсәт авылы был башкорт йөрдәре, борынгы йөрдәр бит инде. Булар интернетта ала, был туралы мәгълүматлар җитәрлек бар. Уларны кемдер кызыксына, уларны өйрәнә алалар. Әмма Риза Фәхретдиновның шәхси фондын безнең үзебезнең галимнәр генә түгел, уның иҗадын, уның тормышын өйрәнергә сит ил галимнәре лә киләләр. Менә хәзер берничә ел инде менә Япония галимнәре киләләр һәм архивтың уку залында улар ентекләп ошо Риза Фәхретдиновның иҗат имештәрен өйрәнәләр. Гыйльми китапханала Риза Фәхретдиновның бастырылган китаптары һакланһа, гыйльми архивта уның үзенең кулы менән язган кулъязмалары һаклана. Луиза Мидхәт кызы, бuna сакырауды кабул итеп килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Тыныгыз эшегездә һәм кызыклы эшегездә дип әйтәм. Асыштар, яңынан-яңа үрдәр яуларга насип булһын. Һәм әлбәттә архивтарга сан тудан кунып ятмаһын әлбәттә. Киләсәктә архивтар белән, шәхестәр белән кызыксынучылар арткандан арта гына барһын. Рәхмәт. Луиза Мидхәт кызы, әйдәгез безнең тапшырудың йолаһы буенча флешмоб яздырайык. Әйдәгез. Мин ырыуым буенча тамырдары киң таралган Кыпсак ырыуы, кошыбыз Бөркет, агасыбыз Карама, үзем Күгәрсен районыннан Бикес авылыннан Салиховтар гаиләһеннән. Зур рәхмәт. Хәзер бергә селфи төшәйек. Барыбыз да елмаябыз. Илүзә әйтәләр бит әле, дусын кем икәнлеген әйтһәң, мин һинең кем икәнлегеңде әйтәм. Дигәнде башкортчага аударһаң, һин кай авылдан икәнлегеңде әйтһәң, мин һинең кемлегеңде әйтәм. Әйе, Урал агай, менә авылдан сыгып китеп була, әмма ләкин күңелдән туган авылды һызып ташлап булмай. Әйе, Илүзә, безнең барыбызның да рухи инештәре авылдан. Рәхмәт студия. Һаумыгыз мөхтәрәм милләттәштәр. Башкорт авылдары тарихы һәммәннән сыккан ардаклы шәхестәр тураһында һөйләшүне дәвам итәбез. Дүртөйле районда урнашкан данлы башкорт авылдарының береһе ул Миңештә авылы. Авылга 18-19 буаттар арасында эске Елан ыру башкорттары үз йөрдәрендә нигез һалган. 1865 елда Миңештәлә 44 йортта 315 кеше яшәгән. Башкорттар малсылык, игенчелек, умартасылык менән шөгыльләнгәннәр. 1906 елда авылда 2 мәсет, 2 бакалия кибете теркәлгән булган. Авыл халкы сана табандары һәм ат дугалары яһау менән кәсеп иткән. Миңештә авылы Башкортстандың халык шагыйре Назар Нәҗмидің туган төяге. Бында уның йорт музее эшләп килә. Якташтары уның менән хаклы горурлана. Назар Нәҗми башкорт әдәбиятында тәрән эз калдырган әдипләрнең береһе. Уның шигырьләренә язылган йырдар һәр буындың йөрәгенә үтеп инә. Миңештә башкорттары үзләренең борынгы тарихы менән ихлас кызыксына. Дүртөйле калаһында узган Елан ыру башкорттары йыйынында ла Миңештә авылыннан вәкилләр катнашты. Улар йыйынга Назар Нәҗмидің шәҗәрәһен алып килде. Миңештеләр апрель айында үткән башкорт теленнән халыкара диктантта ла әүзем катнаштылар. Авыл мәктәбе директоры Дамир Сабиров, мин Елан ыру башкорты һәм тамырдарымды бер касында онытманым ти. Миңештә авылы башкорттары Бөек Ватан һугышы сорында легендар 112-нче башкорт кавалерия дивизия сафында була. Мәсәлән, Гумәр Суфияров Таһир Кусимов полкында хезмәт итә. Гайфи Ималов Гариф Макаевтың 294-нче полкында канлы һугыштарда катнаша. Башкорт әдәбиятына Назар Нәҗмиде биргән эске Елан ыру башкорттары төяге Миңештә авылы артабанда халкыбызның рухиятен байтырдай шәхестәр бирер төбәк булыр дип ышангы килә.
Халкыбыз асылы турында уйланганда сәбәләнгән, шау-шу куптарган кешеләрне аңлап битмәйм мин. Иң мөһиме эшеңдә яхшы белгес булу, гаиләңдә яхшы ата-әсәй булу, хәстәрлектә дус, иптәш булуың иң мөһимедер дип уйлыйм. Шунда гына безнең милләт яшәр, үсер. Сынлап та миңа бигрәк тә үз эшенең маһире булган, рухлы, матур гаилә пардары охшай. Киләһе сюжет башкорт моңын бар дөньяга тараткан шундай шәп гаилә турында. Улар борынгы башкорт җырларын һәм көйләрен бөртекләп биюсе, халыкка yetkерүсе уңган иҗатчылар. Бер халык көйөсендә озак эшләйбез, һәрбер сюжетын, һәрбер карашын, һүзен нимәгәлер тап килтереп, ошо һүздә ашлай китәһең, ошында ашлай елмаяһың, шундай караш булырга тиеш. Сәхнәдән яллап саккастан шу бергә ике манак сәҗәт итәһең әле. Спорлашып. Аны сәйнәп ятаһың. Халык ярдары булган мин әле өйдә йөргәндә лә үзем өйрәнеп моны әле һуңгы гына өйрәнгән ярымда машинаны өр-яңына алдым, апкатка үтмәгән дип әйтәләр бит әле. Шуның кебек былтыр Кейк катрат дигән бер халык ярын өйрәнгәнем. Кейк калар осар йөнен коер дултарым. Кейк калар осар йөнен коер дултарым. Ай дут иштәр уның йөне кәйдәрен кемейәйә. Венераның 200 клубында күргәнегез булһа, нимәшләптер гел каянан ташлайдар да һауга батып үлә, шуннан һуң ул озак күп кенә авырып йөренә. Был пример итеп әйтергә кирәктер. Был кемдер башлап кына тора, кемдер моны кисермәгән, шуга һеҙгә кагалалар дип әйтәм. Сынлап та мана шул хатын-кыз яңмышы турасында булганны ага барып бактырсылык итергә кирәк. Халык ярын күңелендә булган бүтән әсе хатын-кыз язмышы, ир затының батырлыгы, туган илең, тауың, ерең, ташың, шуларды карап бер рух туплап, шуны нисектер әсенеп китеп, халыкка һөйләгән килә икән, менә шул вакыт халык яратыва һәм шул һинең язмышыңа тап килердә йөрде Аллаһында, шуны халыкка сыгара. Шулай булса халыкка. Сикилдә гомумән әйткәндә Курайды нигарак кабул итәләр. Мөкибән китеп сайкалып тыңлайлар, чөнки
онда тавыш килә, өзләү килә, күкрәк тавышы килә. Бер генә композиция эсендә әллә нисәмә күренеш, бүтән халыкта өйрәнеп карай, тик нишләптер уларның тембрлы икенсе. Ниндәй генә ул Мәскәүдән виртуоз музыканты булган, әгәр бүтән халыктыкы булһа, курайды ул безнең халыкыбызның кимәленә алып килеп җиткереп уйлый алмаячак. Чөнки оның төптән килә һинең кисерештәрең, ул тарих, рух. Авыл тарихы олы дөнья. Һәр кешенең, һәр гаиләнең тарихын кадерләп, башка кумарткалар белән бер хандыкка алып куйырлык. Хандыкка алһаң, үле тарих булыр ине. Тарих һәр кемгә лә асык булырга тиеш. Заман ел язмагын данлы, даланлы итәйек милләттәштәр. Киләһе осрашканга тиклем, һау булыгыз. Хушыгыз.